бик яхшы эшли һәм барыгыз да аның эшенә кушылсак яхшы булыр. Безнең менә берничә секция бар: мәгариф, культура һәм шуларга тагын да кушылып, ул алып баручыларны табып, кушылып бу эшне, чөнки Ильяс Гумерович һәм берничә кеше генә Фәрхат да башкаларны алып барырга тиеш түгел. Без бит инде менә 90 кеше, 80 кеше, 100 кеше, шулай итеп һәрберебез ниндидер конкрет эшләсәк, ул бик яхшы булыр. Ильяс Гумеровичка тагын бер мәртәбә әйтәм рәхмәт, яхшы эшли, күп акчасын үзенекен чыгара. Һәм инде менә конкрет эшләрдән инде менә икенче мәктәп турында сүз бара. Хатта әзер оешма вәкилләре Мирпушкин белән очрашырга җыена. Ләкин аның өчен инде ничә мәртәбә сүз чыкканы бар. Һәрберебез менә халыкта, танышларга, күршеләргә әйтергә тиеш. Мин дә шулай күршеләргә әйтәм, татар булса. Менә балаларыгызны киләчәк мәктәп булырга мөмкин, әзерләгез, гариза китерегез. Дуслык йортына менә безнең бүлмә 203 бүлмәгә менә ул гариза кирәк, чөнки әйтерләр кая сезнең теләүче әти-әниләр бармы, юкмы? Шуның өчен бу эшне гел алып барырга кирәк. Һәм инде Самара татарлар дигән журналда язылган иде, хәзер тагын кабатланадырмы? Минең Ипазем банкның адресы буенча да китереп калдырырга мөмкин ул гаризаларны әти-әниләрдән. Качан булыр әле икенче мәктәп? Ансы эш бара, дидем бит. Кайсы районда булыр? Әйе, ул Ташкентский, демократический шул якларда булырга мөмкин. Инде шәһәр зур, шуның өчен мин бер әйткәнем инде, безнең инициатива булган иде. Монда миңа сез ишеткәнсездер, Новоурицкида 40-нчы мәктәп, Новоурицкида анда директор үзе берничә ел элек әйткәне, әйдәгез беренче класс ачык дип без маташкан идек, ләкин ул вакытта татар балалары әзи, хәзер күбәйгәндер. Һәм инде 60% в первом классе татар сейчас. 60% татар в первом классе. Уже 60%. Хәзер менә шуның өчен мин сезгә, яшьләргә конкретно әйтәм. Менә җыелыгыз, барыгыз шул адрес буенча, аны телефонында миндә бар, директор үзе теләгәне, Галина Ивановна. Әйе, Галина Николаевна. Оештырыгыз, ниндидер концертлар, халыкны директор белән бергәләшеп җыерга, танышырга һәм бара, я түгәрәк, я яхшы мәктәбе, я, чөнки әйтәм бит менә шәһәр бик зур. Шуның өчен безнең монда икенче мәктәп турында сөйләгәндә безнең милли җитәкчеләрнең фикере бар иде. Яхшы мәктәбе булса департамент мәгариф җитәкчеләре әйтерләр, менә сезгә булды бит инде, икенче мәктәп кирәкми, менә бар битме? Юк, мин арада курыкмыйм. Минемчә, теге мәктәптә булса, бу мәктәптә булса, халык, сез, без аны каршы әйтә алабыз мәгариф җитәкчеләренә. Һәм инде шулда менә инициатива менә сездән кирәк, яшьләрдән җыелыгыз, концерт оештырыгыз. Менә без шушы Якшәмбе мәктәбе, Яктылык мәктәбе булдырыр алдыннан идәнигә йөрдек, мәктәпләрдә йөрдек. Менә мәктәпләрдә йөрдек. Татарлар белән таныштырып, Сабантуй формасында уеннар оештырып, ниндидер шулай әле хәтеремдә Сафин Марат та мәрхүм безнең белән йөргән иде. Шулай итеп менә тотыныгыз бу эшкә. Әйе, үзегез тотыныгыз. Бер